25 январда хакимиятның зур залында район башлыгы Разиф Кәримов катнашында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясының киңәйтелгән утырышы булды. Онда юл фаҗигаларын кисәтү, юл хәрәкәте иминлеген арттыру, кеше гомерләрен саклап калу һәм башка мәсьәләләр чыгарылды. Быел гыйнварда республика юлларында 28 кеше юл хәрәкәтендә үлгән, шуларның берсе районда булган очрак. Шул рәвешле юл хәрәкәтләре кискен кала бирә. 2021 елда район территориясендәге юлларда исерек машина йөртүчеләр гаебе белән 8 юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Аларда 2 кеше үлде, 9 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләр алды. Алдагы ел белән чагыштырганда берәр очракка азрак булса да, ел саен мондый аяныч хәлләр турында ачынып сөйләнә. Инспекторлар тарафыннан тоткарланган мондый машина йөртүчеләрнең саны ел дәвамында 170-кә җитте. Без югыйди хезмәткәрләре спиртлы эчемлек кулланып руль артына утыручыларны булдырма максатында еш кына рейдлар үткәрәбез ди Рамил Гарифуллин. Мондый фактларга үтә җитди карау, аны булдырмау зарур. Хаталардан сабак аласы да бит юкса. Район шәһәр прокуроры тәкъдиме белән исерек килеш рульгә утыручылар кулга алыначак. Хәзер бу уңайдан положение эшләнә ди Разиф Кәримов. Утырышта юлларны карап тотуга күзәтчелекне арттыру, юл транспорт хәрәкәтләрен киметү чараларын гамәлгә ашыру, мәгариф учреждениеләрендә шәһәр һәм район халкы арасында юл хәрәкәте иминлеге буенча чараларны гамәлгә ашыруны тәэмин итү буенча профилактик эш алып баруда ассызыкланды. Сыйфатлы юллар иминлек һәм уңайлылык нигезе бит. Рәзимә Кашапова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.